Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, булар барысы да татарлар тапшыруында. Бүген безнең программада 12-нче бөтен Россия татар авыллары җыены Казанда. 4200-гә якын авыл бар. Татар авыллары. Шушы авылларда бу авылның эштәлеге менә эшмәкәрләрдә сездә. Тарих институтында бөтен Россия фәнни конференция узды. Соңгы вакытта казаклар һәм башка кайбер халыклар әйтә башладылар, Алтын Ордадагы бөтен кабиләләр бездә генә булган. Шуңа күрә без аларның варислары, әмнәсез татарлар варислары түгел дигән сүз чыкты. Татар дөньясы күренекле прозаик һәм публицист Әмирхан Еникигә 115 ел. Шушы яшькәнем килеп җиттем. Мәгәр шушы гомер эчендә эшләнгән хәзәрәсе белән әлбәттә мин тулысынча канәгать түгел. Бөтен дөнья татар конгрессы Татарстан Республикасы хөкүмәте ярдәме белән 12-нче бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенын уздырды. 3 көнлек программа кысаларында дискуссион мәйданчыклар өчен мәдәни чара, Татарстан Республикасының эшмәкәрлек тәҗрибәсе, аеруча уңыш казанган Кукмара районы авылларын белән таныштыру. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашында пленар утырыш оештыру каралган иде. Вакыйга урыннан безнең репортаж. Татар авылының үсешенә, милләт язмышына һәм авыл хуҗалыгы өлкәсендәге булган актуаль мәсьәләләрне һәм аның чишү юлларын бергәләшеп эзләрбез. Зур юлларда булырга тиеш мөмкинлекләр, безнең авыл җирендә яшәгән халыкларның җитештергән продукциясын сатырга чыгарга мөмкинлек бар. Майданчыклар булсын. Biz bu вопрос буенча тоже эшне алып барабыз. Тәкъдимегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Şəxsi эшмәкәр Әстерхан өлкәсенең Нариман районының Кәмилне авылыннан әсәбәм шөгыльләнәм. Ул карбыз кавын үсемлекләрен үстереп, хәзер инде эшкә китә башладык. 12-нче бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены кысаларында Милли шура бюросының киңәйтелгән утырышы да узды. Монда инде Россия федераль округында узган сәфәрләргә нәтиҗә ясау. Ел инде география нык зур булды. Һәм һәр вакытта да без елны Уфа белән бетерәбез һәм ел башын Уфа белән башлыйбыз. Миллион ярымга хәтле татар анда яшәй, 23-нче ел дигәндә, ул хактан да бөтен яктан да ел бер караганда түгәрәк булды, ләкин аның үз авырлыкларын без дә белеп торабыз. Дөнья күләмендә, Россия күләмендә шуңа күрә һәммәдә карамастан біз әйтәбез инде, төп чара ул былтыр декабрьдә игълан ителгән, 15-нче, 16-нче, 17-нче мартта Россия президентын сайлау вакыйгасы. 12-нче бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены үз эшен дәвам итә. Бүген 2-нче көн. Быел 14-нче бөтен Россия авыл сабан туе нәкъ менә Пермь өлкәсе Барда районында булачак. Һәм инде әлбәттә бүгенге майдан җырлар, биюләр белән Барда районына бирелгән. Шарага инде күптән әзерләнә башладык. Төзекләндерү эшләре, Барданы матурлау эшләре, юллар, клубларыбыз бөтен нәрсә бизәлеп, матурланып бара инде. Бүгенге көндә инде без инде монда бераз гына тәҗрибә алырга һәм үзебезне күрсәтергә килдек. Һәм шушы бәйрәмгә кунакларны чакырырга килдек инде. Әлбәттә инде мондый җыеннарның күрке ул менә шушындый татар базары, ярминкә. Агачтан үзегез эшләйсез. Тимирдән егетмезнең кереше хәзер эшмәкәр эшмәкәрләрнең эшләре. Ничәнче елдан башланды сезнең әлеге бизнес? 2002 елдан бизнесыбыз башланды. Безгә тикәти без алып барды. У нас получается бизнес передается по наследству бабайдан аланнарга, нукаларга, кызларга. Ничә балагыз бар инде? Ничәсе инде булган? Безнеке 4 бала, 3-се кулга килә кичкенә, безгә дә 3 яшькенә. Без Мордовия өлкәсеннән, Белозерия авылыннан килдек, шул яхшы булган форумга катнашыр өчен, шунда бергә булыр өчен, продукциябызны таралтыр өчен. Сез ике туган? Без ике туган, беребез калды авылыбызда, эшне дәвамларга без килдек, монда форумга 2 брат. Без 3 брат. Безнең шул исемебез инде казылык, ул казылык, братьев Ишалиевых, 3 братныкы буладыр.
Bu yılғы ilibizning prezidenti Vladimir Putin tarafından ilan etilgan Гаилә yılında, Butun Dünya Tatar Kongresining Milliy Şurası ilan etilgan Şəxslər yılında biz 50 jiyinimizning үзенчәлеге дә һөнәрче гаиләләрне туплый алдык. 12-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенының пленар утырышында Россия төбәкләреннән һәм Татарстан Республикасыннан килгән делегатлар чыгыш ясады. Үз җирлекләрендә эшмәкәрлекнең торышы хакында сөйләделәр. Икенче тапкыр үзебезнең кибетебез бар, хәләл кибетебез. Киләчәктә нинди планнар сезнең? Нинди яңалыклар күрәсегез? Нәрсәне өйрәнәсегез килә? Киләчәктә иншалла үзебезнең ситне булдырасы иде, сит магазинов. İnşallah indi, küp поставщиклар белән, күбесе белән танышып, хәлләр ризыкны үзебезнең Чувашия халкына ошатырга иншалла. Һәм бүтән җирләргә дә, Чувашиядә Бүтән җирләргә дә. Иншалла. Безнең ризыкларны булай да инде Татарстанда, Казанда ашыйсыз. Авыл хуҗалыгын алып барганда бер төрле эш белән генә шөгыльләнеп булмый. Кузнецк районы өчен ит терлекчелеге дә авыл хуҗалыгында перспективалы юнәлешләрнең берсе. Без Омский өлкәдән килдек, Тарский районнан. Чәй ясыйбыз, балларыбыз бар. Былтыр яңа пчелопакеты купили. Сами производим, делаем все для бань, саун. По всей стране у наши пихтовые зоопарки, березовые веники разъезжаются. Площадка инде бирәдә татарларның күбәе булу инде как бы предприниматель шкварлар ман инде танышу тагын да инде рынок сбыта киңәйтү. Әлеге форумны оештыручыларга шәхсән Татарстан Рәисе Рөстәм Нургали улы сезгә зур рәхмәт белдерәм. Конгрессның мондай җыеннары уздыруы үзенең реаль нәтиҗәләре бирә. Беренче чиратта безгә Россия буйлап сибелеп яшәүче һәм эшләрен алып баручы эшмәкәрләр өчен бик файдалы бу җыеннар. Пленар утырышта Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Ул делегатларга сәламләү сүзе һәм мөрәҗәгать итте һәм эшчәнлекләре өчен рәхмәт белдерде. Монда да килгән кешеләр арасында берсе дә хөкүмәт хисабына яшәүче юк. Монда бөтенесе эшли, бүтән кешегә эш бирә. Һәм менә бу күргәзмәне карасак, bir ildə də, bir җирдә дә мондай тәмле ризыкларны булдыра алмыйлар. Сез генә булдыра аласыз. Сезгә кул чабабыз, сезгә рәхмәт әйтәбез. Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнеханов шулай ук Россия Федерациясының президентын сайлауларда актив катнашырга чакырды. Сайлауга килеп, тавышыгызны дөрес итеп бирегез, сайлауга килә түгел. Сезне күргәч, сезнең эшләрегезне ишеткәч, Ümit tağında kişiye bizden halk bir kayda gitmeyi, Tatar halkı kileşekte de kolaşak, uzun kursetecek. Sizge rahmet. Пленар утырышның беренче өлеше бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Быел Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенында Россиянең 44 төбәгеннән һәм 5 чит илдән барлыгы 800 делегат катнашты. Әлеге вакыйга хакында сез тулырак 9-10 март көннәрендә халкым минем тапшыруында карый алачаксыз. Ләйсәнә Сыдыретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Hörmətli tamaşaçılarımız, siz Tatarlar topşuruğun karıysız programımızın ikinci өлешендә. Тарих институтында Бөтен Россия фәнни конференция узды. Соңгы вакытта казаклар һәм башка кайбер халыклар әйтә башладылар, Алтын Ордадагы бөтен кабиләләр бездә генә булган. Шуңа күрә без аларның варислары, әминәсез татарлар варислары түгел дигән сүз чыкты. Татар дөньясы күренекле прозаик һәм публицист Әмирхан Еникигә 115 ел. Шушы яшькән килеп җиттем. Мәгәр шушы гомер эчендә эшләнгән хәзәрәсе белән әлбәттә мин тулысынча канәгать түгел. Казанда урта гасыр татар тарихы портретлары дип исемләнгән Бөтен Россия фәнни конференциясе узды. Ул Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясының Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге Тарих институты һәм Алтын Урданы өйрәнүчеләр халыкара ассоциациясе тарафыннан оештырылган. Программа гаять бай һәм эчтәлекле, ике өлештән гыйбарәт. Беренчесе Олуг Мөхәммәд хан картинасының презентациясын үз эченә алган булса, икенчесе түгәрәк өстәл форматында үтте. Әлеге чара хакында тулырак безнең хәбәрчеләребез сөйләр.
Кем ул Улуг Мөхәммәд? Алтын Урданың соңгы бердәм ханы, ул Туктамыш нәселе белән тугандаш нәселдән, Ишкили Хасан дигән, аларның туганнары Герейләр Кримда хан булып китәләр, Туктамыш нәселе белән менә бу кардәшләре монда дәвам итәләр. Һәм ул менә Алтын Урда да төрле ханнар бер-берсе белән сугыш киткәч тарала башлагач, бу Урта Идел якларына килә. Монда инде ул яңадан дип әйтмик, әлбәттә ул монда дәүләт корам дип уйламаган, көрәшне дәвам итә, әмма аның нәселе соңыннан монда утыраклашып, инде Казан ханлыгын корып җибәрәләр. Улуг Мөхәммәд бит килгәнчә кадәр монда Казан территориясе, ул Болгар вилаяты, ул Алтын Урданың бер кисәгенә булган. Чынлыкта соңгы чорында князьлек булган, ханлык түгел. Улуг Мөхәммәд теге сарайда утырган хан буларак монда килгәннән соң Казан князьлеге нигезендә ханлык оеша. Бу бөтенләй яңа статус, ул мөстәкыйль дәүләт дигән сүз бит. Казан шәһәре дә менә башкала без дибез, каян киткән башкалалык. Нәкъ менә Улуг Мөхәммәд вакытыннан Казан башкалага әйләнә, шуңа күрә әлбәттә Казан өчен дә бу мөһим шәхес. Аның ние булган девизы гаделлек. Гаделлек бөтен җирдә язган уланы, һәм менә аның душманнары дагын ул гаделлекне кабул иткәннәр. Эше белән күрсәтә алган, ул үзенең сүзендә гел торган, договорны бозмаган бер кашандагын и чын ихластан менә шул гаделлек принцибына таянып идара иткән. Улуг Мөхәммәд ханга кыскача гына тасвирлама иде бу. Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе рәссам Илдус Муртазин Улуг Мөхәммәднең портретын иҗат итәргә дә өлгергән. Бүген ул аны киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим итте. Показать, что у нас предки были доброжелательными, замечательными. И светлая картина, светлый образ этой работы именно вот заключается в этом как раз. Есть интересные места, что вот, значит, ярлык, который, в общем-то, вот, символ власти, она Бунчуклар, она чуждем Яшил хам казал, безнең Татарстанның флаг төсләрен. Ну, монда, значит, и арабица бар, и бар, значит, воины, они расслаблены, они ждут гостей. Авторның тарихи шәхесләргә багышланган эшләре бу гына түгел, Сәяф сарайы, Жучи хан портретлары да бар. Бүген Идегәй образын тудыру белән мәшгуль. Картина ясый башлаганчы галимнәр белән киңәшләшәм. Шул геройларга кагылышлы китаплар, лекциялар тыңлыйм ди Илдус Муртазин. Улуг Мөхәммәд портреты 1 ел дәвамында иҗат ителгән. Шуны әйтергә кирәк, татар тарихы буенча саллы фәнни китаплар күп. Әмма кызганычка каршы аларның теге киң катлам халыкка җиткерү фәнни китаплар белән генә булырга тиеш түгел, менә популяр китаплар һәм аның янында визуализация дибез инде менә теге документаль фильмнар, YouTube'та менә кыска гына роликлар һәм аның бер ягы менә ул портретлар аша ачу. Чөнки үзегез беләсез, бу дә ул портретларны рәсемнәр буенча нинди коллекциялар кешеләр алар белән бик нык өйрәнә. Бу бик мөһим жанр. Һәм инде без рәссамчылар белән инде берничә ел элек төрле шундый выставкаларда ясап карадык, куйдык. Һәм менә инде соңыннан портреты средневековой татарский история дигән шундый ни башлатып җибәрергә уйладык. Анда инде менә һәр шәхесне мөмкин хәтле бу жанр алымнарын кулланып та ачарга, күрсәтергә, киң катлам халыкка кызыксыну уятырга тарихыбыз белән әлбәттә инде. Һәр шәхес аерым бер чорның тарихы. Тарихны шул шәхесләр тудырган. Алар хакында күпме сөйләсәк тә аз булыр. Шуңа исемнәрен мәңгеләштерү дә мөһим. Казанны бер башкала иткән шәхес, ул ничек булса да, мәсәлән, Урам исеме, я да аның турында ниндидер тагын да актив төрле усулларны кулланып өйрәнергә, бәлки Җамик мәчетенә, мәсәлән, ислам дөньясында Җамик мәчетләргә бик шәхесләрнең исемнәрен бирәләр. Шуңа күрә бәлки Җамик мәчетенә дә Улуг Мөхәммәд исемен бирик дигән шундый бер тәкъдимнәр булды. Нихәтле күп белсәк тә начар булмас, шулай бит аны төрле яклап ашарга, язучылар да бәлки аны ачып сала алыр. Конференциянең икенче өлеше Казан ханлыгы тарихны репрезентацияләү проблемасы дигән темага багышланган иде. Бу хакта Татарстан галимнәре фикер алышты. Россия төбәкләрендәге белгечләр чарада онлайн катнашты. Казан ханлыгы темасын күтәрү юктан гына түгел. Казан ханлыгы буенча без күптән татар тарихында язсак та, аерым бер китап эшләргә кирәк. Чөнки ничек кенә булмаса да, бу Татарстан дәүләтчелегенең башлангыч бер чоры.
Шуннан чыгып караган вакытта бу темаларны тикшерү бик әһәмиятле. Чөнки яңа китап булачак, анда яңа бер әйтергә кирәк. Минем үземнең чыгыш багышланган Казандагы татарлар арасында кабила ру системалары турында. Ни өчен кирәк? Соңгы вакытта казаклар һәм башка кайбер халыклар әйтә башладылар, Алтын Ордадагы бөтен кабиләләр бездә генә булган. Шуңа күрә без аларның варислары, әмнәсез татарлар варислары түгел дигән сүз чыкты. Шундыктан Казан ханлыгында да кабиләләр булган. Һәм без аларның документлары буенча тикшереп карый алабыз. Шул күздән караган вакытта менә бай берләрне яңадан күтәреп чыгу, ул безнең тарихны беренче яктан тирәнәйтү була, яңарту дип әйтсәк тә була. Икенче яктан кабиләләр системасы өйрәнмичә торып, татар ханлыкларындагы сәяси системаны аңлап булмый. Чөнки сәяси система корылган булган кабиләләр нигезендә. Ул күздән караган вакытта хәтта ханны тәхеткә күтәргәннәр иң әһәмиятле кабиләләрнең башлыклары. Бу Алтын Орда чорында шулай булган, Казан ханлыгында шулай. Нәтиҗә булып Казан ханлыгына багышланган зур бер том дөнья күрәчәк. Анда Казан ханлыгы чорына кагылышлы хезмәте булган һәр галимнең эшләре урын алачак. Гөлия Садыкова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Быел татар дөньясы күренекле прозаик һәм публицист Әмирхан Енекинең 115 еллыгын билгеләп үтә. Шул уңайдан төрле чаралар уза. Казанның Горький һәм Шаляпин музеенда Әмирхан Енекинең әйтелмәгән васыяте күргәзмәсе эшли башлады. Экспонатлар арасында кул язмалар, хатлар, көндәлекләр, фронт блокноты да бар. Әсәрләрендә телебезнең бөтен матурлыгын, байлыгын күрсәтә алган язучы Әмирхан Енекигә багышланган чарадан безнең видеоязма. Әмирхан Енекинең әсәрләрендә көй бар сыман һәм чынлап та язучы җыр-моңга гашык була. Моны белеп туганнары аңа «Җиз кыңгырау» бүләк итә. Биредә Әмирхан Енекинең «Җиз кыңгырау» дигән китабы да бар. Шулай ук экспозициядә без Курай да күрәбез. Әлеге Курайны аңа укучылары бүләк иткән. Соңрак Әмирхан Енеки Курай дигән хикәядә яза. Күргәзмәдә фронт блокноты, язучыларның фотосурәтләре, Әмирхан Енекинең үзе төзәтмәләр керткән, машинада бастырылган әсәрләре, кулъязмалары бар. Аларны Милли музей фондларына заманында әдип үзе тапшырган. Горький һәм Шаляпин музеена язучының кызы Резида бүләк иткән экспонатлар да бар. Мөгаен күпләрнең күңелендә хисләр уята торган экспонат ул Енекинең сугыштан кайткан көндәлегедер, блокноты. Ул биредә урналган, аның хәрби кыр сумкасы да монда, букчасы да монда, һәм аның менә сугыштан кайткан көндәлеге. Ул көндәлектәге язмалар үз вакытында китапларда басылган иде, аның китапларында басылды, журналларда басылды, ул кушыга таныш. Әмма монда шул көндәлекнең үзен, блокнотның үзен күрергә мөмкин. Әлбәттә, шулай менә сугыш вакытында Енекигә аның кызы Резида язган хат, менә шундый балалар язу белән зур хәрефләр белән язган хат, шулай ук әлбәттә язучы турында башка яктан карарга мөмкинлек бирә. Әмирхан Енеки 1909 елның 2 мартында Уфа губернасы Түбән Каргалы авылында туа. Казанга 16 яшендә килә. Беренче хикәяләрен 1926 елда язган ул. 3 елдан соң Дус кеше дигән беренче повесте дөнья күрә. Ул дигән эшчәнләр нәселеннән, аның бөтен килеш-килбәтеннән, аның бөтен кыяфәтеннән, әсәрләреннән бу затлылык, зыялылык күренеп тора. Әмирхан Енекинең беренче тапкыр күрү бәхетенә ирештем һәм аның соңгы юбилеенда, соңгы кушыгыз дип саулашып киткән юбилеенда да булырга насыйп булды. Һәм ул шушы улфат һәм зыялы кыяфәте белән күңелләрдә безнең калды. Әмирхан Енеки татар дөньясы әдәбияты өчен җаваплылык тоеп яши. Нахакка әсәрлекләнгән я онытылган язучыларның исемнәрен кайтаруда да аның өлеше зур. Галимҗан Ибраһимов турында инде аның исемен кайтарырга дигән уй белән иң беренче хат язган кеше хакимияткә Әмирхан Енеки була бит. Әйтик, Сәгыйть Сүнчәләйне 58 елда исемен кайтаралар, кайтаруын. 62 елда Сәгыйть Сүнчәләй турында язып чыккан кеше Әмирхан Енеки була. Исхакый исемендә шулай ул әрни кайтара алмаганга, шулай ук аның турында әйтүчләрдән ул беренче була. Тукаятизм дигән фәнни китап чыкканнан соң, Язучылар союзында иң беренче булып 71 елда ул чыгыш ясый. Бер генә язучыда теләктәшлек белдерми. Бер генә язучыда "Хай, дөрес әйттең" дип дими. Шуннан соң әрнеп Сәйфи Кудашка яза. Сәйфи Кудаш авыр чагы булуга карамастан 30 битлек җавап хаты яза аңа. Ягъни Тукайны белгән кеше, чынлап та дөрес әйтәсең бит дип. Шушы яшькәнен килеп җиттем.
Мәгәр шушы гомер эчендә эшләнгән хәзәрәсе белән әлбәттә мин тулысынча канәгать түгел. Аны мин ачык әйтәм. Шуннан да яшәү күп, эш азрак. Бәлкем мин яшәгән заман белән бәйләнгән сәбәпләр дә барлык. Әмирхан Еники 20-нче йөзнең башыннан ахырына кадәр яшәгән һәм иҗат иткән шәхес. Аның тормышында ил тарихындагы иң караңгы чорлардан саналган репрессияләр дә, Ватан сугышы да, 90нчы еллардагы күтәрелеш барысы да урын алган. Язучы Бөек Ватан сугышын кичкән шәхес бу хакта әсәрләрендә дә яза. Тик сугышны тасвирламый ул. Аның афәтен психологик яктан геройларның кичерешләре аша күрсәтә. Нечкә хисле лирик язучының Кем җырлады, Соц чәчәге, Гөләндәм туташ хатирәсе, Рәшә, Йөрәк сүре кебек әсәрләрен белмәгән кеше сирәктер. Аның һәр сүзнең тәмен белеп язуы һәм сөйләве билгеле. Әдәбият укыта башлагач, Әмирхан Никиның хикәяләрен анализы башлагач, мин бер-бергә төшендем. Әмирхан Ники хикәяләре дөнья күләме югары дәрәҗәдә классик хикәяләр. Чөнки ул эпик сюжет структурасын, теоретик кагыйдәләрне белеп яза. Үзенең әсәрләренең телен кат-кат шарлый торган була. Әйтелмәгән васыять хикәясен ул уйыткысын алганнан соң, Баязит Бикбайдан танышы, якын дусты Баязит Бикбайдан алганнан соң, ул әле 1 ел ярым аны күңелендә йөртә. Шуннан соң гына хикәя яздым ди. Гади тел белән генә әйткәндә беләсезме, аны авылда Дәвани белән Дәү әти бал аерталар иде. Менә шул балны әле яңа гына пешеп чыккан ипигә, әле генә аерткан каймак ягасында өстенә агызасың. Менә шуны ашаганда авызда нинди тәм кала, Әмирхан абыйның укыган һәрбер хикәясе булсынмы, ул повесте булсынмы, авызда, күңелдә шундый тәм кала. Татар теленең тәмен белеп язуы, ул бит инде безнең милләтебезгә карата шундый бер югары хөрмәте. Безнең Әлескер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының үзенең радио цехында да Кем җырлады бер генә сәгатькә исемле әсәрләре аның яздырылды. Бүгенге көндә ул интернет шелтәрләрендә һәм инде Татарстан китап нәшрияты сайтында аны тамашачылар тыңлый ала. Узган ел Камал театрында Әмирхан Еники әсәре буенча Рәшә спектакле куелган иде. Ул бүген дә бик уңышлы бара. Режиссеры Айдар Җаббаров. Моннан тыш язучының әсәрләренә нигезләнгән 823 километр дигән нәфис фильм төшерелде. Язучының 115 еллыгына 3 томлык җыелма әсәрләрен бастырып чыгардылар. Казаныбызда аның үзәк өлешендә Әмирхан Еники исемендәге сквер булдырылды. Шул скверда әле Алла белсә, безнең Әмирхан Еникигә багышлап һәйкәл куелачак. Безнең алда иҗади конкурс, сынчылар конкурсы көтә. Әмирхан Еники багышланган чаралар арасында әлбәттә ул китапханәләребездә аерым күргәзмәләр, милли музей кысаларында да күргәзмәләр, без менә монда гына түгел, Татар китабы йортында да күргәзмә булачак. Язучылар бүлеге тарафыннан аерым иҗади кичә. Инде Әмирхан Еникинең иҗаты ул мәңгелек һәм гел актуаль булып тора. Татарстан Республикасы Милли музее фондларында Әмирхан Еникигә багышланган 500дән артык экспонат бар. Бу күргәзмәдә иң кызыклы дип сайлап алынган 30дан артык экспонат тәкъдим ителгән. Алар белән 26 мартка кадәр танышырга мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Бүгенге әзерләнгән сюжетлар шулар иде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Сәяхәтләр кылып, милләттәшләребезнең яшәешен яктыртабыз. Исән-имин булыгыз.